Татарстанда 2 гасыр күзәтелмәгән аномаль жылы һава торышы. Кыш дисәң, кыш түгел, яз дисәң, яз түгел. Яңгыр ява, кар эри, көннәр нормадан 12 градуска жылырак. 2008 елларда булмады микән? 20 январда менә шушындый ук хәл булды. Бутылар спрослар күп булды. Алдагы көннәрдән нәрсә көтәсе? Резин итекләр әзерләргәме? Рүзәл Шарипов репортажы. Физик дип йөртсәләр дә күңеле белән нечкә кеше. Батырлыгы турында повесть язарлык егет. Юкты исемен калдырып китте, җырын калдырып китте. Ул татар егетләренең хәтта җыелма образы буларактан кабул итәләр иде. Авылларыннан беренче булып мобилизацияләнгән Илнур Закировны соңгы юлга азаттылар. Матуй итеп узатырга тиеш барыбызда. Безнең геройларны урыннарыбыз мактабыз. Хушлашу мәрәсименнән Индира Хусейнова. Кортлар йортларын тикшерәләр, алименттан качып бирүчеләрнең бурычларын түләттерәләр. Узган елда без үзебез дә карадык. Көтмәдек кайчан безгә мөрәҗәгать килә. Республикада кеше хукукларын яклау буенча нинди эшләр башкарыла? Особый приоритет 2025 года в том числе это работа с обращениями граждан, качественная отработка этих обращений и своевременное реагирование. Җәмгыятьне борчыган проблемалар хакында Алия Сабирова. Киләсе ярты сәгатьтә сишәмбе көн яңалыкларын җиткерербез. Алар белән мин Люциана Тфолина таныштырам. Эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Татарстанда пәнҗешәмбегә кадәр берничә тапкыр температура рекорды теркәлергә мөмкин. Соңгы 100 елда көндез +3 градуска кадәр җылытканы булмаган. Бүген синоптиклар атна дәвамында да суытмаячак дип белдерде. Алар мондый һава шартларын аномаль дип атый. Яңгыр су фатир түшәмнәреннән үтеп керә, машиналар йөзеп йөри, травматология пунктларыннан халык өзелми. Казанда көн саен 500 кеше юл чистартырга чыкса да, табигать бозлаукта халыкны үз кубызына бетә. Африкадан килгән җылы һава агымының Татарстанга йогынтысы хакында Рүзәл Шарипов. Кагаз кораблар язның беренче билгесе. Гадәттә аларны март-апрельдә генә җибәрәләр. Әмма быел гыйнварда да моның өчен менә дигән мөмкинлек бар. Казанның нинди генә урамына чыксаң да, зур күлләүкләр җыелган һәм яздан бердә ким түгел. Бүген көндез температура 2 градуска кадәр күтәрелде. Бу гыйнвар нормасыннан уртача 12 градуска югарырак. Өстәвенә яңгыр явам. Ул Казанның Серов урамындагы 41нче йорт түбәсеннән фатирларга үтеп кергән. Тарттырылган түшәм асылынып төшкән, караватка савыт саба тезгәннәр, идәннәр, ишек яңаклары бүртә башлаган. Яңгыр быел булай да аз төшкән карны эретә. Кремль диварлары янында ямь-яшел үлән күренә башлаган. Март аен хәтерләтә инде. Кыш дисәң, кыш түгел, яз дисәң, яз түгел. Бузлар кайбер урыннарда бик чистартмыйлар да инде. Әкрен генә миллиметрлы адымнар белән йөргән чаклар күп булды инде. Язга әйбер сизелә, уже күңелләр ничектер расцветает дисәме инде. Бузлавык булса да, кешеләр үзен сакларга тиеш. Ул бит әле җылыта да салкын айта. 2008 елларда булмады микән? 20 январда менә шушындый ук хәл булды. Менә сатуда бутылар саттык. Шуннан соң мондый һава торышы күзәтелгәне юк. Машина йөртүчеләр су йөреп барса, җыелүләр шушып хәрәкәтләнә. Мәскәү районындагы Гагарин урамы бу. Я кыймага, я бер-береңә тотынып кына йөреп була. Йөргә бик авыр. Җыгылырга мөмкин, сындырырга. Яңгырда ява. Шуңар күрә кешеләрдә бик күп түгел. Бузлаукта таеп китеп, аякта басып кала алмаучылар да күп. Максим Романов эшкә барышлы егылып, травматология бүлегенә эләккән. Бу травматология бүлегенә көненә 40лап кеше килә. Яртысы бузлаукта егылучылар. Аяк кул чыгу, сыну, баш мие селкенү очраклары еш-теркәлә. Өлкән яшьтәгеләр күп имгәнә. Андый вакытта бигрәк тә авыр, чөнки анда менә уже все равно срастание авыррак бара. Шуңа күрә да, как балык яшьләр алар бары бер бит инде. Аларга авыррак йөрергә. Мәсәлән, бүгенге көндә без уже 3 репозиция ясадык, потому что мне особенно переломы с смещением встречаются в этом случае бик тә күп.
Синоптиклар моны аномаль һава торышы ди. Урта диңгез һәм Африка якларыннан килгән жылы тропик һава агымнары бу көннәрдә Идел буен һәм Россиянең Европа өлешен биләп алган. Шуңа төрле шәһәрләрдә температура рекордлары яңартыла. Мәскәү өлкәсендә бүген 3 җирдә теркәлгән. Бу фотоны Кырымнан җибәрделәр. Анда хәтта умырзая чәчәк аткан. Россия буенча карасак, мондый температураның соңгы 100 елда кабатланганы булмаган. Никаких особых перемен в ближайшие дни до конца этой недели и в начале следующей недели не ожидается. Атна дәвамында һава торышында үзгәрешләр көтелми. Алдагы 3 көндә төнлә -4-0 градус булса, көндез 3 градус жылы торачак. Кыска вакытлы яңгыр катнаш кар яву ихтимал. Киләсе атнаның икенче яртысында бераз суыта башлаячак. И местами возможно слабые гололеды. Метеорологлар туман төшүендә фаразлый. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы Татарстанларга кисәтү таратты. Җәяүлеләргә яктылык кайтаручы җайланмалар эләктереп, машина йөртүчеләргә юлда сак булырга киңәш итәләр. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Көннәр кинәт җылыту сәбәпле Татарстанда әле узган атнада гына ачылган 3 боз кичүен бүген яптылар. Алар Яшелүзән, Алабуга, Мамадыш районнарында урнашкан. Шул рәвешле Яшелүзән, Түбән Визовые, Покровская, Кызыл Чишмә юллары һәм Шулман елгасында Соколка, Яңа Кама аръягы маршруты буенча йөрү хәзер тыела. Рәттән тыш хәлләр министрлыгында хәбәр итүләренчә, алар көн салкынайткач кына ачылачак. Автомобильләр хәрәкәте өчен безнең калынлыгы 30 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Республикадагы бу кичүләр быел берничә генә көн эшләп калды. Казан һәм Түбән Кама аэропортларында пассажирларны йогышлау урыннары юкмы дип тикшерәләр. Өстәмә чара Марбург бизгәге таралу куркынычы булу сәбәпле кертелгән. Ел башыннан 400-дән артык очкычны караганнар, 65 мең пассажир һәм экипаж әгъзалары тикшерелә. Нәтиҗәдә шир билгеләре булган бер авыру ачыкланган, ләкин соңрак аның диагнозы расланмый. Марбург вирусының 9 очрагы Танзаниядә теркәлгән. 8 кеше үлә. Гадәттә уларның башы авырта, температурасы күтәрелә, эш китүдән һәм кысудан интегәләр. Бүген Апас районында якташлары махсус хәрби операциядә һәлак булган Илнур Закировны соңгы юлга озаттылар. Кеше Болгайыр авылы өчен кайгылы көн. Илнур өлеш мобилизация башлангач бу авылдан чакырылган бердән-бер егет була. Ул Мәгариф журналының баш мөхәррире Гөлүсә Закированың инесе. Бүген аның белән хушлашырга туганнары, дуслары җыелды. Якыннары өчен ул кыю, намуслы, хезмәт сөючән егет булып истә калачак. Шушы хәрби фуражка Илнур Закировның якыннары өчен иң кадерле истәлек. Әти-әнисе, туганнары, авылдашлары, дуслары, классташлары аны барысы да ачык йөзле, киң күңелле һәм ярдәмчел кеше буларак искә ала. Бик әйбәт малай иде. Акыллы, ярдәмчел. Бер кашанда юк дип әйтмәсие. Ата-анасына да шуның кадер-хөрмәт күрсәтте. Кычкырып менә Сүгүнү сүзе дә әйтмәде бер вакытта да шуның әйбәте. Илнур Закиров 2022 елның октябрендә СВО зонасына китә. Авылларыннан өлешчә мобилизация буенча алынган бердән-бер егет. Пулеметчы булып хезмәт иткән, узган елның язында яраланып госпитальгә эләгә. Тернәкләнгәч, кабат махсус хәрби операциягә китә. Туган ягы белән бер кайчанда элемтәне өзми. Иртә таңнан барлап, хәерле иртә классташлар, ничек хәлләрегез? Мин исән сау, мин аякта, чыдыйбыз әле, түзәбез әле дип һәр вакытта да шулай хәбәрләрен җибәреп торды. Тамакты барсы да әйбәт, баршылмагыз, барсы да әйбәт. Без бит белеп тора, сугыш әйбәт булмый бит инде. Юк, барсы да әйбәт, барсы да әйбәт. Бер качан гомерендә зарланмады. Илнур Закиров чечен сугышын кичкән кеше. СВО зонасында аны физик дип йөрткәннәр. Гыйнвар уртасында 43 яшен тутырган була. Бер атнадан үлеме турында хәбәр итәләр. Хәрби бурычын үтәргә барган җирдә мина шартлаган. Кулыннан бөтен киләдер, алтын куллы егет ул. Бер вакытта да каршы килмидер, каршы килә торган кеше түгел ул. Илнур Закиров Мәгариф журналының баш мөхәррире Гөлүсә Закированың бер туган энесе. Апасы аның күргәннәре турында повесть язган. Бастырырга бирәсе көнне кайгылы хәбәр ирештерәләр. Күрәсең, ул үзенең якты истәлеген калдырырга тырышкандыр. Шуңа күрә миңа үзенең хисләрен түккәндер, әйткәндер. Язам берни аңламыйчан теге энекәш ничек була менә бу урын дип ул сөйли ситуацияннан соң апа мен моны искә даласы килми бу әйберләрне ди менә үлә битә язылды. Мин аны шаккаттым. Егетне соңгы юлга озатырга Татарстанның журналистлар берлегеннән һәм Татмедиа агентлыгыннан журналистлар, мөхәррирләр, җитәкчелек килгән иде. Ой, да. Мобилизованный кайткан һәм без әлбәттә матур итеп озатырга тиеш барыбыз да.
Безнең геройларны. Орыннары җмактабыз. Курыкмыйча, каядыр качмыйча кемнәрдер кебек үз бурычын үтәү өчен. Без менә шуңа күрә бүген бөтенебез җыелып кайттык. Намус белән үзенең хәрби операциядә булган хезмәтен үткәргән егетләребезнең берсе бүген аның белән менә саубуллашабыз соңгы юлга. Әйтәсе килә, мәңгелек истәбездә калачак. Менә шундый егетләребез аркасында безнең илебездә бердәм, патриотик, көчле. Илнур Закировны туган авылы Кече Болгайырда хәрбиләрчә җирләделәр. Инзилә Хөсәйнова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Кара диңгезне экологик һәлакәттән саклау өчен Анапага Татарстаннан тагын 30 волонтер китте. Онда инде безне республикадан дистәләгән кеше хезмәт куя. Илнең төрле төбәкләреннән җыелучылар белән бергә су һәм яр буен мазуттан чистарталар. Эш әле җитәрлек. Илнең табигый байлыклар министры белдергәнчә, Анапа пляжлары 2026 елның җәенәгенә тулысынча чистартылып бетереләчәк. Поскольку море загрязнено, рыбы, дельфины тоже погибают, а птицы питаются, значит, этой рыбой, и в том числе краснокнижные, и они погибают. Диңгезе дә кара яр буйда. Берничә чакрымы мазут белән капланган. Аны табигатькә битараф булмаган кешеләр чистарта. Казан егете Рамил шуларның берсе. Ул волонтерлар оешмасы агзасы түгел, бирегә күңел кушу буенча килгән. Это моя инициатива еще до Нового года. Бу тулысынча үз теләгем. Яңа елга кадәр үк әлеге эшкә алынасым килгән иде инде минем. Күп кеше үз акчасына йөри бирегә, кайберәүләре машина ягылыгына акча җыешып, төркемләшеп киләләр. Шушында ук волонтерлар штабы булдырылган, кирәк яраклар склады бар, тәүлек дәвамында күзәтү, тикшерү эшләре алып барыла. Бөтен мөһим карарларны урында хәл итәләр. Соңгы елларда Анапа шәһәрендә яшәүче Евгений тумышы белән Ярчалыдан. Ул үзенең машинасында безнең иҗат төркемен кирәкле урыннарга сата барды. Обычно 1-2 точки. Көн дәвамында без берничә урында зыян күргән кошларга тап булабыз. Аларны тоту өчен шактый күп вакытыбыз китә. Кошларны коткару җиңел түгел, тотканда аларны куркытмас өчен яннарына сак кына килергә кирәк. Күзгә ташламый торган үз киеме булу да зарур. Витязева бистәсендә урнашкан кабул итү пунктында канатлы дусларны дәвалыйлар, аларга ябышкан мазутны юалар, организмны чистартучы матдә бирәләр, аннан тернәкләндерү үзәкләренә җибәрәләр. Вот мы как раз нашли этот слой. Вот он, видите? Яр буе шундый мазут кисәкләре белән тулы, дулкын белән су төбенә китәләр. Көннәр җылыткач, алар эреп диңгезне агулый башлаячак дип белгечләр. Яр буен чистартканда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә кирәк. Һәр волонтерның махсус киеме, күзлеге, респираторы булырга тиеш. У каждого был отклик. Бирегә бу табигать фаҗигасенә битараф булмаган кешеләр җыелган. Күбесе 16-18 декабрьдән бирле монда эшли. Алар барысы да йөрәкләре кушканга, үз теләкләре белән киләләр. Кара диңгезне зур бәләдән коткару эшендә катнашырга теләүчеләр Добро сайтында теркәлә ала. Ну что, выпьем этот великолепный татарский чай? Эльмира Мамиева, Диләрә Юсупова, Булат Абдельманов, Яңа гасыр каналы. Солага күченгән өчен 1 миллион бирергә җыеналар. Олның мәдәният хезмәткәре программасы ничек тормышка ашырылачак? Бу хакта Реальный время интернет газетасынан укый аласыз. Рөстәм Миннеханов халыкара элемтәләр урнаштыру буенча Россиянең төбәк башлыклары арасында беренче урынга чыкты. Рейтингны Минченко Консалтинг дигән коммуникация холдингы төзи. Алар ярты елда җитәкчеләрнең халыкара дәрәҗәдә эшчәнлеген һәм очрашуларның санын анализлаган. Нәкъ шушы вакытта Казанда БРИКС саммиты узды. Татарстан рәисе дөньяның иң көчле лидерларын шәхсән каршы алды. Си Цзиньпин, Нарендра Моди, Рәҗәп Тайип Эрдоган һәм башкалар. Чит илгә сәфәрләре барышында ул Бәхрейн һәм Малайзия корольләре, Катар әмире, Азәрбайҗан һәм Казакстан президентлары белән очрашты. Нәтиҗәдә рейтингта Рөстәм Миннеханов башкалардан зур аерма белән беренче урынга чыкты. Икенче урында Санкт-Петербург губернаторы Александр Беглов, аның күрсәткече 4 тапкырга кимрәк. Өченчедә Якутия башлыгы Айсен Николаев, шуннан соң Башкортстан башлыгы Ради Хабиров һәм Смоленск губернаторы Василий Анохин бара. Кортлар йортларын тикшерәләр, алименттан качып йөрүчеләрнең бурычларын түләттерәләр, хәрбиләрнең мәнфәгатьләрен хәл итәләр. Бүген республиканың кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле каршындагы эксперт советының киңәйтелгән утырышы үтте. Алар 2024 ел эшчәнлегенә нәтиҗә ясый. Җәмгыятьне борчыган проблемалар, торак мәсьәләләре, юлларның сыйфаты, инфраструктура һәм аларны тәртипкә китерү. Ел дәвамында без Татарстан юлларын
Хукларын кагылып торган мөһим вакыйгалар пульсында кул тотарга тырыштык. Узган ел республиканың кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле 6000-гә якын мөрәҗәгать кабул иткән. Гаризаларның күбесе хәрби хезмәткә чакырылучыларның хукукын яклау белән бәйле. Шулай ук Татарстанлыларның социаль ярдәм чаралары һәм торак мәсьәләләре борчый. Законсыз рәвештә эшсез калу, яңадан урнаша алмау, мәктәпкәчә тәрбия һәм һөнәри белем бирүгә кагылышлы мөрәҗәгатләр саны киресенчә кимегән. Доклад начинается с раздела «Защита прав военнослужащих и членов их семей». Мөһим мәсьәләләрнең берсе свода катнашучылар һәм аларның гаиләләренең хукукын яклау. Гадәттә тернәкләнү үзәкләренә урнаштыру, ялга кайту, ир-егетләрне эзләү белән бәйле сораулар юлыйлар. Былтыр хәрбиләр отпуск вакытында госпитальдә түгел, яшәү урыны буенча дәваланырга кирәк дигән тәкъдимен җиткергән була. Октябрьдән шундый мөмкинлек булдырыла. Отпусклар буенча онлары реабилитация үзләренең үткәрү өчен шалтыраталар һәм үзләре киләләр приемларга. Мин аларга кабул итәм. Узган елда без берничә прием апардык. Госпитальдә булдык. Онлары фонд защитников отечества белән һәм безнең тагын общественный коммерческий организация бар. Алар белән үткәрдек. Былтыр көзен республикада бер артлы берничә шәхси пенсионат ябылды. Иң тетрәндергәне Казанның Щербакова бистәсендә килеп чыккан хәл. Узган елда менә бер 6 өлкән йортларны без карадык. Алар бюджетта түгел, үзләре еш сарганнар. Менә ничек анда торалар, нинди проблемалар бар. Аннары без аны үткәрдек, җыелыш эксперты советы җыелыш карадык. Шулай ук балалар йортларын, хастаханәләрне тикшергәннәр, ятимнәр өчен торак, мәктәп һәм бакчаларда урын белән тәэмин итү мәсьәләләрен хәл иткәннәр, алименттан качып бирүчеләрнең бурычын түләттергәннәр. Татарстанлылар дәүләт хезмәтләре порталы аша 100 000, халык контролендә 98 000 шикаят калдырган. Юлларның сыйфатыннан, җәмәгать транспортын начар йөрүеннән, торак коммуналь хуҗалык проблемаларыннан зарланалар. Эти 23 000 обращений Торак инспекциясына килгән мөрәҗәгатләр саны артты. 2024 елда 23 000 шикаят алдык. Күбесе йорт мөлкәтен карап тоту, торак коммуналь хезмәт күрсәтү, идарәче оешмаларның эшчәнлегенә бәйле. Ләкин сорауларның барысында вакытында карадык һәм хәл иттек дип әйтә алмыйм. Премьер-министр урынбасары Ләйлә Фазлыева билгеләп үткәнчә, Татарстан рәисе кушуы буенча 2025 елда халыкның мөрәҗәгатләре белән эшләү өстенлекле юнәлешләрнең берсе булачак. Анализируя сырье-хозяйственные вопросы, мы тоже видим. Мөрәҗәгатләрне вакытында өйрәнеп тиешле чарасын күрергә кирәк. Кайбер мәсьәләләрне хәл итү өчен урынга чыгу зарур. Тик анализ ясагач шул ачыкланды. Бу һәр вакытта да үтәлми. Димәк, проблеманы чишүдә озакка сузыла. Эшне сыйфатлы башкарырга кирәк. Быелга яңа бурычлар, демография проблемаларын хәл итү, халыкның эчкечелеген киметү өчен чара күрү, шулай ук социаль ятимлек белән көрәш, ягъни баланың ата-анасы исән, әмма алар хукукларыннан мәхрүм ителгән очракларны карарга кирәк ди белгечләр. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда 10 меңнән артык кеше оборона министрлыгы белән контракт төзеп, узган ел хәрби хезмәткә киткән. Гыйнвар аенда да теләк белдерүчеләр кимими. Бүген Казан шәһәренең контракт буенча хәрби хезмәткә сайлап алу пунктында 2024 ел эшчәнлеккә нәтиҗә ясадылар. Татарстанда хәрбиләргә түләнә торган акча Россиядә иң зурларының берсе. Күптән түгел аны тагын арттырдылар һәм хәзер контракт төзүчеләр 2 миллион 800 мең сумга кадәр акча алырга мөмкин. Социаль ташламалар да бар. Лиана Бәхтиева материалы. Решил заключить контракт, потому что считаю, что это долг. Владимир Ткаченкоға 29 яш. Оборона министрлыгы белән контракт төзер өчен Белгород шәһәреннән Казанга килгән. Моңарчы автобус йөртүчесе булып эшләгән. Контракт буенча хезмәт итү тәҗрибәсе бар. Ул запастагы сержант. На контрактную службу я решил вернуться после того, как Белгород начали массированно обстреливать. Оборона министрлыгы белән яңадан контракт төзү турында Белгородта отыш башлангач еш уйландым. Соңрак гаилә белән киңәшләшеп уртак фикергә килдек. Татарстанда шартлар яхшы. Хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан бар, осталык югалмаган дип ышанам. Шамил Шәрәфетдиновка 50 яшь, ул Чиләбе татары, 3 баласы бар. Татарстанга килгәч контрактны бер атна дигәндә төзи ул. Что вы сюда не пришли эти люди? Илебезгә куркыныч тудырып, имин тормышны юк итәргә теләгән кешеләргә каршы торырга кирәк. Безнең балалар тынычлыкта яшәсен өчен тырышачакмын. Узган ел Татарстанда оборона министрлыгы белән 10 меңнән артык кеше контракт төзи. Алар безнең республикада яшәүчеләр һәм башка төбәкләрдән килүчеләр. Татарстан хөкүмәтеннән бер тапкыр
бирелә торган акча гыйнварда 2 тапкыр арттырылды. 2 миллион 100 мең сумын Татарстан, 400 меңен оборона министрлыгы, 300 меңен район хакимияте һәм предприятиеләр күчерә. Процедура у нас уже в 4 шага. Хәрби хезмәткә урнашу тәртибе 4 өлештән тора. Иң элек яше урыны буенча хәрби комиссариатка яисә безгә мөрәҗәгать итү зарур. Гориза язып медицина күзәтү узарга кирәк. Моңа нибары берничә көн таләп ителә. Соңыннан контракт төзелә. 2025 ватанны саклаучы елы. Шул сәбәпле батальоннар тупланачак, яңа частьләр формулашыр дип уйлыйбыз. Контрактны ир-атлар да, хатын-кызлар да төзи ала. Медицина белеме булган кешеләргә ихтыяҗ бар. Хәрбиләр өчен ташлама каралган. Узган ел ахырында Россиядә бурычларны бетерү мөмкинлеге булдырылган. Исполнительное производство по неисполненным кредитным обязательствам, в том числе ипотечным. СВОда катнашучыны һәм аның хатынын кредитларын түли алмаганга судка биргәннәр икән, бу бурычны дәүләт каплаячак. Монда сүз ипотека хакында да бара. Суммага килгәндә ул 10 миллионнан артмаска тиеш. Контракт төзүчеләр кредит түләвен кичектереп тора ала. 18-дән 60 яшькә кадәрге ир-атларны һәм 40 яшькә кадәрге хатын-кызларны җыялар. Алар физик һәм психик яктан сәламәт булырга тиеш. Махсус хәрби операция зонасына киткәнче әзерлек узачаклар. Лиана Бехтиева, Алмаз Заядинов, Яңа гасыр каналы. Ватанны саклаучылар фонды СВО геройларына куелачак һәйкәлнең эскизлар конкурсын игълан итте. Бу Мәскәүнең финанс-юридик университеты, федераль казначылык һәм оборона министрлыгының уртак проекты булачак. Конкурста профессиональ сынчылар, архитекторлар да, һәвәскәр иҗатчылар да катнаша ала. Шул исәптән СВО ветераннары һәм аларның якыннары проектлар 28 февральгә кадәр кабул ителә. Барлык мәгълүматны федераль казначылык сайтында табарга мөмкин. Адыгейда каһарман шагыйрь Муса Җәлилгә һәйкәл ачу нияте бар. Җирле татарларның әлеге тәкъдимен республика башлыгы Мурат Кумпилов хуплаган. Бирдә Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль округтагы татарлар оешмаларының җыены узды. Мондый очрашуларны 2018 елда оештыралар. Илнең барлык федераль округларына барып, Бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре татарлар тормышы белән якыннанрак таныша. Төрле элемтә чаралар аша даими аралашып торсалар да, җанлы сөйләшүгә сусаган бу очрашу кунаклары. Җыен башланганчы ук кызу бәхәсләшү һәм фикер алышулар тукталмый. Адыгеяга Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль округларының татар оешмалары җитәкчеләре җыелды. Арада яшьләр күренү куанычлы. Димәк, бу уннар алмашы белән төрле төбәк татарлары арасындагы элемтәләр өзелмәячәк. Башка ясалыкка күчә бара. Шундай утырышта мин беренче кат, мин декабрь айында мине сәләделәр оешманда безнеке член правления мин булдым. Якташлар бездә татар мәдәни үзәге бар. Мин анарда балачактан инде. Кантарта мин балачактан абием бабай белән татарча без сөйләдек гаиләдә. Россиянең яңа төбәкләрендәге милләттәшләр тормышы белән кызыксыну тагын да артты. Гөлфия ханым ерак араларны якын итеп, юл мәшәкатьләрен дә онытып, илһамланып башкарылган эшләре хакында сөйли. Чишмә дип аталган татар мәдәнияте үзәге белән җитәкчелек итеп, Луганскида ул мәдәни һәм рухи кыйммәтләрне онытырга юл куймый. Шул кадәр киләсем килде, кичә сәгать 7дә утырган идем, кичкырын 7дә. Эч пересадка белән 9-га, иртәнге 9-га килеп иттем. Төне буе бер үзем. Шул кадәр киләсем килде. Алла ярдәм бирде. Мин үземнең тормышымны бик кызыклы тормыш дип уйлыйм. Нинди генә хәлләр булып бетмәде. Шулай бит. Үдә тиге куркып ятып, алай бер качан да шулай яшәгән бу. Мин ничек күңелемдә шул кадәр ышаныч бар да яхшы була, Алла теләсә. Адыгеяда каһарман шагыйрь Муса Җәлилгә атап һәйкәл урнаштыру нияте бар. Ул политбүлек дип йөртелгән авылда ачылырга мөмкин. Мондай теләгән җирле татарлар оешмасы дуслык җитәкчесе Вәлид Рәхмәтуллин хакимияттә белдергән. Адыгея башлыгы Мурат Кумпилов бу фикерен хуплый. Машина өчен үзенең татар икән, вот шундый җышлар кирәк. Рәхмәт Рустам Нургалиевичка, Всемирный конгресс татар бу җышлар өчен. Радик Имаев, Лейсана Садретдинова, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы, Адыгея республикасы. Республика урман кырларында куяннарның саны арта, кабан дуңгызлары кими. Силәүсән рыслар еш кына бер урыннан икенчесенә күчеп йөри, әмма көртлекләр бик сирәк күренә. Бу атнадан биологик ресурслар буенча дәүләт комитеты кыргый җәнлек белән хайваннарны исәпли башлады. Моның өчен аучылар белән берлектә кырга юл тоталар. Бу районында җәнлекләрнең даими 20 маршруты бар. Белгечләр шуларны йөреп чыгачак. Исәпкә алу нәтиҗәсе анализлангач, аучылар өчен квота билгеләнә.
Менә шушы урыннан кыргый җәнлекләрне һәм кошларны исәпкә алу маршруты башлана. Карда йөрү техникаларына утырган белгечләр һәр очраган изне тикшереп, аның хуҗасын, кайсы якка баруын, хәтта буен, авырлыгын да билгелиләр. Эзләр буенча баш саннарын исәпкә алу аларның үрчемен көйләү өчен кирәк. Зимний маршрутный учет, он... Кышкы маршрут хайваннарның баш санын исәпкә алу, ау ресурсларын ачыклау өчен кирәк. Ягъни аларны табигатькә зыян салмаслык дәрәҗәгә китерү максатыннан эшләнә. Численности охот ресурсов. Барлыгы 20 исәпкә алу маршруты билгеләнгән. Бөтенесе дә 10 километрлы. Аларның һәрберсе алдан ук навигаторга кертелгән. Юлда читләшергә ярамый. Исәпкә алуда урманчылар, аучылык һәм балыкчылык җәмгыяте әгъзалары булыша. При прохождении учета соны алып барганда кулда навигатор, блокнот, каләм була, без барлык эзләрне теркәп барырга тиеш. Былтыргы исәпкә алулар Африка чумасы таралу сәбәпле кабан дуңгызларының баш саны кискен кимүен күрсәтте. Бүреләр дә сирәк күренәләр, ә куян, кыр тавыклары еш очрый. Учету у нас подлежат. Буа районында партуяклардан пышы, Европа һәм Сибир кыркәчеләрен, кабан дуңгызын күрергә була. Европейская, сибирская. Эзләр саны дәүләт комитетының мәгълүматлар базасында теркәлә. Аларны гомум Россия программасына кертәләр. Урман җәнлекләренең һәм кошларының исәбен алу 15 мартка кадәр барачак. Сүз уңаеннан быел кар катламы юка булу бу эшне азрак катлауландырган. Тагын бер проблема ачыклана. Һава торышы тотрыксыз, шуңа кыргый хайваннар туклана торган урыннарны боз каплап киткән. Исәпкә алучылар аларның тояклары җәрәхәтләнмәсен өчен аны да ваттыралар. Рүзәл Шарипов, Илсияр Мөхәммәтҗанова, Илнур Кадыров, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге шундый яңалыклар иде. Рекламадан соң Рәүф Шакиров һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Безнең ВКонтакте челдәрендәге ТНВ Татарча һәм телеканал ТНВ дигән сәхифәләргә язылыгыз. Анда сез тулырак мәгълүмат белеп, барлык репортажларны карый аласыз. Башка социаль челтәрләрдә дә безне күзәтеп барыгыз. Сау булыгыз. На скорости 60 км в час, даже на сухой дороге, расстояние, которое пройдет автомобиль до полной остановки, около 60 метров. Пешеход может оказаться ближе, чем вы думаете. Поэтому тормозите заранее перед пешеходным переходом. Внимание! Тормози заранее. Программа долгосрочных сбережений. Государство в течение 10 лет ежегодно софинансирует ваши взносы. На уплаченные взносы предоставляется налоговый вычет. Национальный НПФ с вами уже 27 лет. Подробности по телефону или на сайте. Насколько можно вырасти за год? Только честно. В КПК «Приволжский» на 27% годовых. Получайте высокий доход от своих сбережений. КПК «Приволжский». Мы всегда открыты для вас. С 14 января по 1 февраля распродажа индийских товаров в бывшем НАСПИ на декабристов 154. Смотри премиальный пакет «Премьер» целый год бесплатно и далее с отличной скидкой. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Гүлназ Султанова тірі тауышлы, жанлы концертына дәшә. Сәләтле шәхесләр Валерий Коротков җитәкчелегендәге Джайв төркеме һәм Ильяс Камал җитәкчелегендәге Камера оркестры 1 февраль Пирамида. Про мәхәббәт. Билетлар шәһәр кассаларында. Мәскәү Коршал, җырчы түгел, юморист, программасы белән Данир Сабиров сездә. 2 февраль театр мимики и жеста. Ящикләр 6+. Билетлар Данир Сабиров сайтында. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Киләсе тәүлектә Республика атмосфера фронты йогынтысында калачак. Ә хәзер тулырак. Сәламәтлекне саклау өчен бигрәк тә кыш айларында фабрика здоровых продуктов. Сезгә җылта торган чәйләр, тылсымлы сироплар һәм майлар, табигый косметика тәкъдим итә. Барлык продукция үзебезнеке, бай табигатьле Лоиш районыннан. Продукцияны экранда QR-код буенча сатып алырга мөмкин. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча Арча, Яшелүзән һәм Балтачта болытлы булачак, кар һәм җепшек кар көтелә. Температура көндез 0+2, төнлә 0-2. Буа, Кайбыш, Тәтештә болытлы, кар һәм яңгыр фаразлана. Температура көндез 1 градус җылы, төнлә 0 градус. Чистай, Нурлат һәм Ширмешәндә болытлы булачак, җепшек кар явачак. Көндез температура +1, төнлә 0-1. Ярчаллы, Түбәнкама һәм Актанышта болытлы, бераз кар көтелә. Температура көндез 0-1 градус җылы, төнлә 1-4 градус салкын.
Әлмәт, Баулы һәм Азнакайда болытлы, бераз кар, көндез 0+1, төнлә -1-2 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә югары дымлылык көтелә. Зиядә көндез 1 градус жылы, төнлә 0 градус. Болытлы булачак, җипшек кар фаразлана. Булгарда болытлы, яңгыр көтелә. Температура көндез +2, төнлә 0 градус. Алабугада болытлы, җипшек кар, көндез +1, төнлә -1 градус. Казанда болытлы булачак, яңгыр көтелә. Температура көндез 2, төнлә 1 градус жылы. Атмосфера босымы нормадан югарырак. Ул төркемеш бағанасын 760 мм тәшкил итәчәк. Жил көньяктан секундына 1 метрдан артык. Дымлылык 90%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.